Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең игътибарга Ярдәм милли ислам хәйрия фондының игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видеожурналны тәкъдим итәбез. Май ае безнең күңелләрдә изге Рамазан ае һәм ураза тоту белән бәйле якты хатирәләр белән истә калды. Ярдәм милли ислам хәйрия фондында күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез дип аталган социаль проект эшләде. Бу хакта алдагы берничә минутта. Мөселманнар Рамазан аен ел буена түземсезләнеп, зур сөенеч белән көтеп ала. Аллаһка мең шөкер, безгә быел да бу айны исән-имин килеш каршы алырга насыйп булды. Шуңа күрә без Рамазан аен тагын да мәгънәлерәк итеп, игелекле гамәлләр кылып уздырып, рухи яктан баеп, ел дәвамына җитәрлек мая туплап калырга тырышабыз. Рамазан шәриф ае ул бик мөбарәк ай. Шушы айга ирештек икән, без бәхетле кешеләр. Безнең арада җәмәгать, туганнар, дуслар бик теләп Рамазан ае кайчан килеп җитә икән, ураза тотарга дип, әмма юк. Алар биредә юк. Ахыргы юлга озаттык аларны. Белеп булмый, дөнья һәм гомер бик кыска. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә гомерне биргән вакытта, Аллаһка шөкер. Рамазанның фазыйләте, әһәмияте шунда ки, әгәр дә без шушы Рамазанны көтеп, чын күңелдән, йөрәктән Аллаһ Тәгаләгә дога кылып, Я Раббым, Аллага шөкер. Шушы Рамазанга без ирештек, ураза тотабыз. Без мөэмин мөселманнар. Аллаһ та шушы сөенечне безгә бирә. Изге ай буена без мөселманнар, хәрамнан тыелып, Аллаһ кушканнарны үтәп, шәфкатьле эшләр кылып, ятимнәргә, игътибарга мохтаҗ, ялгыз һәм авыру кешеләргә ярдәм итеп, ихлас күңел белән савабын Аллаһ Тәгаләдән генә өмет итеп ураза тотабыз. Рамазан аеның һәр көнен олылап, Аллаһның ризалыгына, рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирешергә, Аңа якынаерга тырышабыз. Төннәрен тәравих намазларында, сәхәр, таң аткан вакытларда догада булабыз. Сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә, Әгәр минем өммәтем кешеләре Рамазанның савабы ни дәрәҗәдә зур икәнен белсәләр, алар Рамазан аеның ел буе дәвам ителүен теләр иделәр, дигән. Рамазан аенда кылган бер изге гамәлнең әҗер-савабы күп тапкырга артыграк языла. Шунсын истә тотырга кирәк, Рамазан аендагы ураза ашау-эчүдән, якынлык кылудан тыелып тору вакыты гына түгел. Беренче чиратта рухи яктан баю, әхлагыбызны тәрбияләү, холкыбызны яхшырту, фикерләребезне тәртипкә салу һәм дөресләү, начар гамәлләрдән тыелу вакыты. Болар барсы да уразаның кабул булу шарты булып тора. Кайберләре сорарлар, нигә соң инде без тыелып торабыз, җәмәгать, чөнки ашау, эчү һәм якынлык кылу безнең тәнебез өчен иң рәхәт бирә торган әйберләр булып тора. Ашагач һәм эчкәч, синең корсагың тынычлана, ашказаның синең, әлхәмдүлилләһи шөкер, бер рәхәт ала башлый. Якынлык кылгач, синең инде бөтен җаның гына түгел, тәнең дә рәхәтләнеп китә. Ләкин Рамазан аенда без аны нигә калдырабыз? Чөнки без үзебезнең күңелебезне, җаныбызны, тәнебезне рәхәткә түгел, ә гыйбадәткә тапшырырга тиешбез. Һәм кайчан без үзебезнең башыбызны рәхәттән сүндереп, гыйбадәткә тапшыра алабыз, шушы вакытта, җәмәгать, без аңлый башлыйбыз үзебезнең кем икәнне, бу дөньяда бер кунак икәнебезне. Җәмәгать, бик еш без сезнең белән онытылып китәбез, бу дөньяда үзебезне хуҗалар кебек хис итә башлыйбыз, мин үземнең тормышымда хозяин дип кычкырып, сайлап йөрибез, ләкин ризыктан, эчемлектән тыелып торгач, аңлыйбыз, бер дә хуҗа түгел икәнбез. Һәрвакытта дагы мохтаҗ бер Аллаһының коллары. Ашамасак, эчмәсәк, җиңел генә ишелеп төшәбез дә, җәмәгать, бөтен нәрсәдән мәхрүм калабыз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә махсус безгә, мөэминнәргә, мөселманнарга, елга бер мәртәбә өзелергә куша ризыктан. Нигә? Чөнки Аллаһ әйтә, Ләгалләкүм тәттәкун, бәлки сез тәкъвалыкка ирешерсез, ди. Юмарт вә рәхимле Аллаһ Тәгалә үз колларын бер-берләренә карата рәхимле вә юмарт булырга өнди. Пәйгамбәребез иң юмарт кешеләрнең берсе иде, ә Рамазанда ул тагын да юмартрак булган. Хәдисләрдә Аллаһ Тәгаләнең илчесе яхшы гамәлләр кылуда искән җилгә караганда да юмартрак иде дип җиткерелә. Ярдәм мәчете ишегалдындагы чатырларда елдагыча 1200 кешегә төрледән-төрле ашлар, тәм-томнар, яшелчә, җиләк-җимешләрдән торган мул өстәлләр әзерләнә. Ифтарларда бөтен Казан халкы, Ярдәм хәйрия фонды химаясендә күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, коляскада утырып йөрүчеләр дә катнаша. Ифтарларга килгән кунаклар төрле булган кебек, Авыз ачу мәҗлесләрен оештыручылар да төрле. Ай дәвамында казанлыларны һәм Татарстан башкаласы кунакларын ифтар ашлары белән сыйлаучылар арасында дини лидерлар, сәясәтчеләр, эшкуарлар, мәдәният һәм фән эшлеклеләре, иҗтимагый оешма вәкилләре бар. Рамазан аен күңелләребезнең, җаннарыбызның сәламәтлеге өчен яраткан Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмд-сәна мактауларыбыз булса иде. Хөрмәтле мөселман кардәшләрем, Хөрмәтле хәзрәтләр, хөрмәтле кунаклар, Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Тагын да бик зур рәхмәтләремне белдерәм, Аллаһы Тәгалә кабул кылсын, уразалар мөбарәк булсын, илләребезгә Аллаһы Тәгалә иминлек, тынычлык бирсен, җөмләбезне бәла-казалардан, хәвеф-хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, ачлык хәсрәтләреннән, башка төрле фетнәләрдән, зәхмәтләрдән, сихерләрдән, көнләшүчеләрдән, Колдуннардан Раббым үзе сакласын, илләребезгә тынычлык бирсен, хуҗаларыбызга Аллаһы Тәгалә күңелләренә һидаять нуры, иман нуры насыйп әйләсен. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Бик зур рәхмәт, Мөмкән хәзрәт һәм башкалар. Алла разый булсын. Бик зур рәхмәт, Руслан хәзрәт, бик матур. Ифтарларны оештыручылар да, өстәлләрне коруда катнашкан волонтерлар да Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп, савапка омтыла. Бу айда бер фарыз гамәлне башкаручы исә нәкъ башка айларда 70 фарыз гамәл үтәгән шикелле булыр. Бу ай сабырлык ае, сабырлыкның нәтиҗәсе исә җәннәт. Мөэминнең бу айда ризыгы арта. Сөекле пәйгамбәребез, Ураза тотучы кешене ашатырга булышкан кешегә үзе ураза тоткан кебек әҗер языла, дигән. Бу хәдис изге Рамазан аенда тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне арттырырга этәрә. Мин инде күптән хыяллана идем менә шушылай булышырга. Инде бу юлы, Аллага шөкер, яллар алдым да инде, отпускаларымны алдым да, сразу монда килдем булышырга. Бик шатланып, бик рәхәтләнеп, чын күңелемнән бу изге эштә үземчә инде булышырга телим. Менә шул. Каян белдегез монда булышырга килеп булганын? Минем балаларым уразада, икесе дә, Аллага шөкер, кызларым. Аларга шушы ниятемне әйттем дә, кызым, әйтәм, менә шулай, шулай булышасым килә диеп. Алар инде миңа Зөлфия апаның номерын эзләп табып бирделәр. Аңа шалтыраттык та, менә шулай хәбәрләшеп килдек. Бүген инде бишенче көн, Аллага шөкер. Аллага шөкер, мин бик шатланам. Шундый мәрхәмәтле, ярдәмчел, таныштым, апалар белән таныштым. Менә шул. Күңелегездә менә нинди хисләр бу булыш? Бик рәхәт. Менә рәхәт. Аңлатып та булмый аны, рәхәт. Безнең Рамазан айларында әзрәк булса да әҗер эшлисебез килә, мәчеткә дә, үзебез өчен дә әҗер булсын дип киләбез. Сизәсезме менә бу бәрәкәтне тормышыгызда менә монда килеп? Бик тә сизәбез, бик тә сизәбез, бөтен эшләргә дә җитешеп тә була. Монда да килә киләбез, өйдәге эшләребезне дә эшләргә өлгерәбез. Ярдәмдә шулай ук сәхәрләр өчен дә мул табыннар әзерләнә. Сөекле пәйгамбәребез, Сәхәр ризыгын ашагыз, чөнки сәхәрдә бәрәкәт бар, дигән. Ярдәм милли ислам хәйрия фонды изге Рамазан аенда ифтарлар уздырган изге күңелле кешеләргә рәхмәтен җиткезә, эшләрендә уңышлар тели, алга таба да хезмәттәшлеккә өметләнеп кала. Рамазан чатыры ул имам вәгазе дә, матур итеп Коръән уку да, шигырьләр һәм нәшидләр дә, бәйрәм табыны да. Нәкъ менә ифтарлар исламның асылын, тынычлык ярату, киң күңеллелек һәм кунакчыллык сыйфатларын ачып бирә дә инде. Хөрмәтле туганнар, бүген сезнең белән сөйләшеп китәсе килгән мәсьәлә ул шөкер итеп яшәү турында. Без сезнең белән бу тормышыбызда бик еш нәрсәдәндер риза булмыйча, нәрсәгәдер кайгы белән карап, тормышыбызның төрле мәсьәләләренә Күңелебезне төшереп, Әй, җитми миңа, әй, күңелем тулды минем, әй, яшисем килми минем монда, дип, каршылык белән карарга ашыгабыз. Нигә микән шулай? Нигә микән без Аллаһы Тәгалә безгә бүген биргән бүләк-нигъмәткә шөкер кылып яши белмибез микән? Нәрсәгә икән шулай? Җәмәгать моның җавабы Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламның изге хәдис шәрифендә бар. Беркайчан дагын үзеңнән олуграк булган кешеләргә карама, ди. Чөнки, ди, аларга карасаң, син күп нәрсәне үзеңдә җитми дип табырсың. Һәм һәрвакытта да кара шул кешеләргә, кайсылары синнән түбәнрәк. Син, ди, шушында табырсың үзеңнең нинди бай икәнлегеңне, ди. Шуңа да, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, без сезнең белән һәрвакытта дагын үзебезне чагыштырырга тиеш түгелбез иң көчлеләр белән, иң байлар белән, иң акыллылар белән. Юк, җәмәгать, без үзебезгә Аллаһы Тәгалә биргән шушы микъдарга рәхмәтле булып яшәргә өйрәнергә тиешбез. Чөнки бүген нәрсә бүген бездә бар, ул Аллаһ язган. Ярдәмдәге ифтар мәҗлесләре халыкны берләштереп тора. Мул ризыклы өстәлләр артында дус, туганнар, фикердәшләр очраша. Монда йөрим инде бик теләп ифтарларга. Шундый яхшы әзерлиләр, во-первых, тәмле. Мин инде уйлыйм, Казанның иң яхшы поварлары, наверное, монда җыелганнардыр дип инде. Шундый тәмле ризыклар, кайнар. Бөтен кешеләр, менә апалар да инде киләләр, бик барсы да канәгать шул хәтлек. Мин үзем монда якын гына торам, бу мәхәлләнең кешесе инде мин. Менә Мөхәммәдиядә укыйм, экзаменнар сдавать итәбез. Мин әйтәм, менә шундый әзер ашка килеп, ифтар ашап китәбез. Бик зур рәхмәт. Менә бу әзерләгән кешеләргә шундый уютный помещениелар, җитәрлек урыннар, матур итеп сөйлиләр, яхшы итеп намазларны алып баралар инде, яхшы сүзләр белән, яхшы догалар белән. Ну, бик тә, бик тә канәгатьмен, бик тә охшый миңа. Менә сезгә атмосфера ничек мондагы? Э, бик тә әйбәт. Э, э, мин үзем бик сөенәм инде менә бу ифтарга килгән кешеләрне күреп тә бик сөенәм. Шундый олы апаларга да инде бу бик күңелле инде, бәйрәм кебек инде аларга. Шундый тәм-төмнеләрне белән сыйланалар бит инде. Ну, э, җәмәгать э, күңелле инде күмәк булгач, шундый интересно. Бик охшый миңа. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, кадерле кардәшләр. Барыгызны да Рамазан айлары белән котлыйм. Аллаһка шөкер, менә өченче атнага күчтек бит инде, уразалар тотабыз, әлхәмдүлилләһ. Без бу мәчет янында, янында гына торабыз, 5-6 минутлык кына инде. Менә бер 3-4 көнебез калган булгандыр, килмичә һәр көне менә монда ифтарга йөрибез семьябыз белән. Минем инде балаларым күп, әлхәмдүлилләһ, өч өчесе белән, ирем белән бергә монда киләбез авыз ачырга. Әлхәмдүлилләһ, монда сестралар, кардәшләр бик шундый матур каршы алалар, шундый тәмле иттереп ашаталар, искиткеч. Шул кадәр шатланып киләбез. Хәзер детский площадка да бар, тагын да безне кинәндерде ул. Балаларыбыз вообще рәхәтләнеп уйнап кайталар. Тәравихлар укып кайтабыз. Шул кадәр рәхәт. Әлхәмдүлилләһ, Алланың биргәненә шөкер. Менә Ярдәм мәчетенең Илдар Илдар абыйга дип әйтим инде, Алланың рәхмәте булсын. Алланың рәхмәте булсын, менә шушы ифтарларны үткәрүче, үткәрергә булышучы, менә эшләүче сестраларга монда менә волонтерларга Алланың рәхмәте булсын. Шундый грамотно, шундый организованно, без никаких э, нюансов диеп әйтим инде, ифтарлар үтә монда. Алланың биргәненә шөкер. Шул икенче елларга да менә шулай насыйп булсын, бергә авыз ачырга. Ярдәм мәчете оештырган ифтарларны олы кунаклары арасында җомга саен укырга йөрүче, курсларда шөгыльләнүче ишетмәүчеләр, ишарәләр теле белән вәгазьләр тыңлаучылар да бар. Алдагы чыгарылышларыбызда Яр Чаллыдан килгән Зәйнәб һәм Галимҗан Хаҗиевлар Ярдәмгә тернәкләнү курсларына килеп намазга басулары һәм исламны тирәнрәк өйрәнә башлаулары турында сөйләгән идек. Ә Рамазан аенда алар ураза тотырга, тәравих намазлары укырга дип Казанга махсус килде. Миңа бик ошый. Бик мин да бик яраттым мин бу мәчетне. Мин Чаллыдан килдем ди. Ә беренче тапкыр мин монда килдем. Шуңа күрә мин баштан уйладым, башым әйләнеп җыгылырмын дип уйладым. Альхамдулиллах, шул хәтле әйбәт булды. Менә 12 көн уже ике атна узды уразалар. Иншалла, әйбәт кенә тотып ятабыз. Ифтарлар ошый аңа, ошыймы монда? Сиңа нравится? Ага, как туйлар шикелле уздыралар монда, иншалла, бик тәмле итеп ризыклар ашаталар. Ага. Бөтенесе бик тәмле ди ризык. Ике ел ярым йөрим бу мәктәпкә, Ярдәм мәчетенә. Ага. Ага. Икенче ел ураза тотам ди. Е, әйбәт, миңа бик ошый монда ди, ураза да тотам, иншалла ди. Да, ашаталар, эчертә, бик зур монда. Миңа ошый ди. Аха, монда бик интересно, миңа бик ошый ди. Ә ничек, ни өчен Ярдәм мәчетенә йөрисез? А, зачем ты сюда пришла? Нишләп килдең? А, баштан укырга килдем ди, аннан соң ияләнеп монда калдым ди. Җомга намазына йөрибез ди. Рамазан аеның икенче ункөнлеге барган чорда Ярдәм мәчетенең хөрмәтле аксакалы, Бөек Ватан сугышы ветераны Гали ага Гарифуллинга 99 яшь тулды. Ул Ярдәм мәчете мәхәлләсендә гомер итә. Намазга үз аяклары белән даими йөри. Рамазан аенда ураза тота. Бик бәхетле картлык кичерә. Колагы бераз ишетеп бетермәсә дә, хәтере яхшы. Гали бабай бу көнне котлаулар кабул итте. Безнең безнең мәхәлләдә шундый зур вакыйга бүген. 99 яшь тулды безнең Гали абыйбызга. Гали абый инде безнең горурлык. Сиңа озын гомер телибез, тагын да, тагын да күп еллар безне шатландырырга шунда мәчеткә, мәчеткә йөрергә, яшьләргә үрнәк күрсәтергә насыйп булсын сиңа. Ә без Гали абыйдан 99 яше тулган көннәрне нинди хисләр белән каршы алуы турында сораштык. Аллага шөкер, теге урында ятып түгел, аякта ки рәхәтләнеп әле мәчетләргә йөрим бит. Көн саен мәчеткә барам әле әле дә. Юк, алай зарланырлык эш юк әле. Бик. Ифтардан соң мөселманнар, шул исәптән Гали абый да, изге Рамазан аенда укыла торган тәравих намазларына, кабат гыйбадәткә ашыкты. Ә тәравих намазлары алдыннан Ярдәм мәчете имамы Хәбир хәзрәт Ханов ай буе үзенең нәсыйхәтләрен җиткезде, изге Коръәннең тәфсирен аңлатты. Тәравих намазын уку сөннәт мөәккәде гамәл булып санала. Дин әһелләре тәравих намазының файдасын бик югары бәяли. Ул ураза тоткан кешене рухи яктан баета, ураза җиңел тотыла. Коръән сүрәләрен даими кабатлау хәтерне яхшырта, кирәкмәгән уйларны читкә куеп торырга ярдәм итә. Бөтен Рамазан ае миһербанлык, шәфкатьлелек, мохтаҗларга карата кече күңеллелек белән сугарылган. Фитра сәдакаләре бирү, зәкят чыгару да кешеләр арасында социаль тигезлек булсын, мохтаҗларны шатландырыр өчен эшләнә. Мөхәммәд пәйгамбәр хәдисләреннән аңлашылганча, фитрә сәдакасы, ураза тотучының уразасы кимчелекләрдән пакьләнеп, Аллаһ каршысында тулысынча кабул ителүен өмет итеп бирелә торган сәдакадыр. Быел да Рамазан аенда Ярдәм фондының укыту-тернәкләндерү үзәгендә Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты буенча күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар эшләде. Дүртенче майда башланып киткән бер айлык курсларда белем алырга һәм тернәкләнү узарга дип Ингушетия, Дагыстан, Чечня, Чувашия, Башкортстан республикаларыннан, Әстерхан һәм Саратов, Ульяновск, Самара һәм Оренбург өлкәләреннән, Белгород шәһәреннән, Казахстаннан, Татарстан Республикасы шәһәр һәм районнарыннан илледән артык кеше килде. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен әлеге курслар Россия Президенты гранты һәм Ярдәм милли ислам хәйрия фондының үз чыганаклары исәбеннән финанслана. Күрмәүчеләрне кабат тормышка кайтару, күңелендә өмет чаткысы уяту өчен оештырыла. Рамазан ае бик шәрифле ай. Рамазан айларның солтаны. Бу айда Аллаһтан кешеләргә туры юлны күрсәтә һәм һидәятне ачык бәян кыла торган Коръән иңдерелә башлады. Курсларга килүчеләр бу айны изге Коръәнне тагын да ныграк өйрәнүгә багышлады. Әбиләрнең һәм бабайларның ихласлыгына исең китәрлек. Алар бөтен вакытларын белем эстәүгә багышлады. Дәресләрдән тыш та, бергә җыелып, изге китапны өйрәнүне дәвам итте. Кояш нурларын күрүдән бөтенләй мәхрүм булган кардәшләребез Давыт оста җитәкчелегендә мәхраҗләрен дөресләделәр. Брайль шрифтында язылган Коръәннәрне бик зур тырышлык куеп, ихласлылык белән, Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп, нокталары тигезләнеп беткәнче укыдылар. Давыт остазның факультатив дәресенә кергәч, Казаннан Зөләйха апа Тайманова белән без Коръән укуның фазыйләтләре турында сөйләшеп алдык. Бу Рамазан аенда Коръән иңгән ай. Инде без чин күнелдән Коръәнне укуны бик тә туры укырга укуларыбыз килә. Инде мондагы преподаватель Дауд хәзрәт яхшы аңлата и ничек дә туры укырга күрсәтә. Сүли. Нинди мәкъсәт белән Коръән укырга безнең ниятләребез? Инде үзебезгә дә, өйдә дә кулланырга туры укуларны. Коръән ул могҗиза. Мин аның бер аятын һәрдаим укыйм. Менә хәзер дә менә шул аятларны үттек. Бәкара сүрәсенең Алиф лям миммән Аятел Көрси и ахыргы өч аятын. Аятел Көрси постоянно телемдән төшми. Э, вот ул мине күңелемне тынычландыра, тынычландыра. Өйдә тыныч була, кайчан өйдә укыйсың Коръән. Ну, мин, мин думаю, что Коръән ул безгә Алла Тәгалә биргән как бер укысаң, ул как могҗиза. Ярдәмдәге курслар вакытында шулай ук Коръән аятьләрен ятлауга да зур игътибар бирелде. Өлкән яшьтәге апаларының ихласлыгына һәм тырышлыгына исең китәрлек. Барысы да Аллаһ ризалыгы өчен тырыша. Сөекле пәйгамбәребез, Ураза белән Коръән Кыямәт көнендә колга шәфәгатьчелек итәчәк, дигән. Өлкән яшьтә булуларына карамастан, әбиләребез уразаларын ихластан тотып, төнге намазлар укып, таңнарны догада каршылады. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр Рамазан аенда ураза тотарга дип, ярдәмгә махсус килде. Мәчет оештырган ифтарларда катнашты. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк, киң кырлы тернәкләндерү программасы белем бирү, психологик һәм медицина, юрист ярдәме күрсәтүне дә күз алдында тота. Күптән түгел генә сукырайган кеше дә, тумыштан кояш нурларын күрүдән мәхрүм булганнар да, барысы да исәпкә алынган. Курсантларның тагын бер яраткан шөгыльләренең берсе ул да булса массаж сеансларына йөрү. Алар аның файдасын бик күрә. Тернәкләндерү программасына кертелгән тагын бер предмет җирлектә җайлашырга өйрәнү белән бәйле. Бу курсантлардан зур осталык сорый. Спорт ярышлары, тандем велосипедларына утырып йөрү, массаж сеанслары тернәкләнү узарга килүчеләрнең күңелен генә күтәреп калмады, физик һәм рухи яктан сәламәтлеген дә ныгытты. Казандагы Әмирә кибете тернәкләнү курсларына килгән мөслимәләрне бүләкләр белән сөендерде. Ә без күрмәүче шәкертләребез белән ярдәмдәге курсларның аларга никадәр файда бирүе һәм тормышларын үзгәртү турында сөйләштек. Сукырлар өйләрендә Нәрсә үзләре эшләргә тиеш, барысын да безгә монда күрсәтәләр, аңлаталар, өйрәтәләр. Шул инде. Монда бит әле менә бу бөтен безнең без бит монда бергәләп ураза да тотасыз, әйеме? Әйе, ураза тотам. Мин уже икенче тапкыр тотам, 16 елны тоттым. Хәзер тагын менә Белгород шәһәреннән бер үзем килдем. Ураза тотарга специально инде. Ә менә э, башкалар белән бергә тоту җиңелрәкме ничек? Башкалар белән җиңел, җиңелрәк. Ул бит коллективны барыбер бергә утырып ашыйбыз инде, бергә намаздан. Ә монда вакыт та юк теге ашау турында уйларга. То дәрес була, то берәр менә хәзер безнең соревнованиелар бара. Менә хәзер көтеп торалар мине теннис уйнарга. Кичә булды. Теге дротиклар ату буенча соревнование булды. Син сау-сәламәт кеше шикелле итеп хис итәсең. Ул даже менә сукырлар өчен эшләнгән теннис, теге начар күрүчеләр өчен теге күзләреңне бәйләп, ул нәкъ әле шуңа дипломнар бирәләр, ул бүләкләр бирәләр. Күңелләр күтәрелеп китә. Күңелләр күтәрелеп китә инде, тырышып уйныйсың. Киноларга, театрларга, концертларга инде мин гомер буемда карамагандыр менә шул концерт театрларын. Монда өч көнгә бер берәр кая баралар. Музейларга, паркларга, экскурсияләргә инде. Монда сез үзегезне менә тулы канлы тормыш белән яшим дип уйлый башлагансыздыр монда килгәч, әйеме? Шулай инде, мин үземне хәзер, менә мин элек күзле килеш яшәгәндәгә караганда, хәзер мин сукырайгач, әйбәтрәк яши башладым. Мин хәзер үземне, наоборот, яши генә башладым әле. Минем даже хатын әйтә, без ди әле ди яши генә башладык ди менә. Һаман да күбрәк беләсе килә, күбрәк сүрәләр өйрәнергә, өйрәнәсе килә. Чакырсалар, ай саен килер идем мин монда. Хатын җибәрсә. Ярдәм мәчетендәге курслар ул безнең кебек дөмә сукырлар өчен бик тә кирәк инде ул. Чөнки менә мин 47 яшемдә бөтенләй дөмә сукыр калдым. Бик озак кына көттем әле чиратны монда килергә. Без бит инде сукыр калгач бөтенләй яза да, укый да белмибез дигән сүз бит инде. Э, караңгылыкта яшибез. Менә шушы караңгылыктан чыгар өчен әз генә булса да укырга, язарга Өйрәнү ул бит күрмәгән кеше өчен шул шул тиклем зур э, ярдәм. Өр яңадан син менә язарга, укырга өйрән инде бармагың белән. Олыгайган чакта ул э, әлбәттә бик җиңел түгел олыгайган кеше өчен. Әмма ләкин тырышасың инде. Э, иң беренче килгәндә менә Мөхәммәт Әмин безне укытты инде шушы Брайль системасы буенча. Эй, шатланып өйрәндек, шатланып өйрәндек рус хәрефләрен, шатланып өйрәндек татар, башкорт хәрефләрен. Бит э, татарча, русча, башкортча китаплар укый аласың дигән сүз, яза аласың дигән сүз. Шатланабыз инде шуңа. Гарәп язмасы белән. өйрәнеп, беренче Коръән кулга алган көннәр ул әле дә хәтердә. Иң беренче укыган сүрә ул Нәс сүрәсе булды. Эй, һәрбер хәрефне берәмләп җыеп, һәрбер теге бер-бер хәрефләп җыеп, сүз тезеп дигәндәй, шундый көнгә килеп җитәрбез микәнни дигән өмет бит инде ул. Ул бит Коръән уку һәркемгә дә бирелеп тә бетми. Менә безнең арада бик күпләр аның тәҗвиден белсәләр дә, бармак олыгайган көндә инде сизүдән туктый, сизми башлый. Менә шуңа күрә минем Аллага шөкер, сул кулымның бер бармагы сизде, шул бармак белән менә Коръән укыйм, Аллага шөкер. Сүрәләрне бик җиңел генә укыйм. Менә Давыт хәзрәт хәзер укыта инде менә быелгы килгән вакытымда аның э, укытуына, аның группасына эләктем. Алай яманламый, мактый. Аллага шөкер. Ул бит инде бөек хис туа дигән кебек күңелдә. Ул аны аңлатып та бетереп булмый инде. Мин теге дөресен әйтергә кирәк, 60 яшемә кадәр мин иманга якын түгел идем. Мин шул бисмиллаһи рахмани рахим белән Аллаһу әкбәрләрне генә әйтә белә торган кеше идем. Ә хәзер шул тиклем Коръәннәр укып, э, бөтен тәҗвиде белән дөрес итеп, аларны ятлай белгәч, э, намазларыңны укыгач, э, үзеңә нинди сүрә ошый дигәндәй, ул сүрәләр бар да әйбәт. Җиңелрәк бирелгәннәре бар, авыррак бирелгәннәре бар ятлар өчен. Менә шуларны нитеп үзең теләгәнчәрәк укыгач, өйрәнгәч, ул бит инде зур, зур күңелгә шатлык, бәхет, куаныч. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Мин аны элек тә ишеткән идем инде, но без аны белеп бетерә генә алмаган идек. Бу шушы Рамазан аенда безгә бу Аллаһның рәхмәте булды. Нәсихәт телевидениедәге нәсихәт программасыннан да карап барган идем. Менә соңгысында теге сөйләшә белмәүчеләр шулар турында караганнан соң үзем фикерләп, менә Аллаһның рәхмәте белән бер кеше белән, бер хатын белән очрашып, ул миңа телефонны бирде шушы. Мин инде сразу шалтыратам, белешәм дип белештек тә, Аллаһның рәхмәте белән Альбертны без Альберт белән безне тоташтырдылар. Һәм мин шуңа монда килгәч бик теге сокландым дип әйтимме. Мин аларны шундый Альбертны да, э, Сабинны да олы кешеләрдер дип уйлаган идем. Монда килгәч япь-яшьләр икән, бөтен кешене күреп, шушындый сокланып, теге бик рәхмәтлемен шушы шушында килеп эләккәнебезгә һәм бик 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 шатбыз шушында килеп эләккәнебезгә. Бу безгә Аллаһның инде Рамазан аенда иң зур бүләге булды. Сөенеп бетә алмыйм. Таһир абый, менә ишеткәч, барасыгыз килдеме, әллә инде берәр уйланып калдыгызмы, ничек булды? Минем килүем шунда, шушы нидәй, башка теге күрмәүчеләрнең тормышы турында танышырга. И менә монда реабилитация итеп, реабилитация алырга дип, итеп килү итеп. Менә намаз, намазга өйрәнә башладым. Әлхәмдүлилләһ. Сүрәләр өйрәнәм, бер, берничә өйрәндем инде. Йөрергә өйрәнергә кирәк менә урамнарда ниләрдә йөрергә. Шул шул планнар белән килгән идем инде. Ничек сез менә монда э, планнарыгыз ничә процент тормышка ашып барамы? Ничек? Пока бара. Ну, сразу әйтеп булмый инде, э, беренчедән генә булмас. Авырдан бара, авырдан. Аллаһ Тәгалә бары җиңеллеген бирә инде, Таһир абый, әйеме? Шулай Аллаһ Тәгалә ярдәме белән була, булыр дип уйлыйм инде. Таһир абый, сез бит инде менә монда беренче тапкыр ураза тотасыз быел, әйеме? Ничек? Әйе, беренче тапкыр шул, менә беренче тапкыр. Ничек сезгә менә ураза тоту башкалар белән җиңелрәкме, менә башка милләттәшләребез, диндәшләребез? Мин аны болай дип уйламаган идем. Ни, менә иптәшләр булгач монда җиңел икән. Сизмим дә мин аны үзе. Без монда килгәнче инде нәфел уразасы тотып карадык, име. Ну, авыр аңа өйдә көтеп ятарга. Мин бит инде тоже өйдә тик кенә тормыйм аның янында. Иптәшләр дә булгач, бергә сөйләшеп, нитеп. Монда бик күпкә җиңел, күпкә җиңел. Күпкә җиңел, ие. Үзем шикелле кешеләр булгач, монда җиңел, күпкә җиңел. Монда килеп эләккәнегезгә үкенмисез инде, Таһир абый? Юк, юк, бер дә үкенмим. Башкалар... Мин шат кына. Тагын, иншаллаһ, тагын килербез дип өметләнеп торабыз. Бик шат, бик шат. Монда килеп эләгүемә бик шат. Күп, күп нәрсәләр, күп кешеләр белән таныштым, күп ни белән. Күп тормышлар, һәркем үз үзенен сөйли, үз тормышын. Гыйбрәт алырлык инде, әйеме? Гыйбрәт алырлык үрнәк күп монда. Таһир абый, сүрәләрне өйрәнергә җайлымы сезгә? Ничек менә? Җайлы дип әйтмәс идем. Җайлы дип әйтмәс идем. Ятлыйбыз инде, ятлыйбыз, өйрәнергә кирәк. Хәтерләр хәзер шуның хәтле генә калган. Ну, барыбер тырыша, әлхәмдүлилләһ. Бер бер нәрсә белмәгән килеш килде, ике сүрәне өйрәнде бит инде хәзер теге әйтеп аңлатып булмый бу шатлыкны. Таһир абый, менә монда бит инде мәчеттә булгач, Аллаһ Тәгаләгә якынайганыгызны сизәсезме үзегез менә күңелегез белән ничек? Ниндидер хис бармы менә? Җиңеллек хисеме шунда, тынычланып калумы? Менә намазлар укыганда җиңел инде, намазлар укыйм, әйтәм. Намазларга йөргәч итеп, шул Аллаһы ярдәмедер инде. Тынычландым диген. Әйе, тынычланып, тынычланып менә монда намазларга йөргәч итеп, кешеләр, әй, үзем шикелле кешеләр белән йөри аралашкач, хәзер күпкә җиңел. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен укыту-тәнәтләндерү курслары әле Рамазан ае тәмамланганчы дәвам итәчәк. Без сезне алга таба да үзебезнең шәкертләребез белән таныштыруны дәвам итәрбез. Безнең яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион Имам сүзе сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын дибез. Рамазан ае ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән бүләге. Әхлагыбызны, гамәлләребезне сөекле пәйгамбәребез әхлагына якынайту өчен менә дигән форсат. Бу айда үзебезне тәрбияләп, киләсе айларда да шундый ук яшәү рәвеше алып барсак иде. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Бисмиллаһир рахманир рахим. Җәмәгатул мөслимин! Һәммәбезгә дә Алла Сүбхәнә Тәгаләнең олуг бәрәкәтле сәламнәре булса иде. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Җәмәгать, менә әле генә нигъмәтле Рамазан айлары киләчәк дип шөкерләр кылып, күңелләребез Ашкынып, шушы айны көтеп тора диек. Ә җәмәгать, Алла Сүбхәнә Тәгалә бер мизгел сыман шушы айны бирүе һәм менә шушы айның инде азагы да. Һәм җәмәгать, шушы айда без судан һәм ризыктан гына күпмедер вакыт араланып торуыбызның нәтиҗәсе булырга тиешме? Әллә инде бер асыл мәгънәне безнең аңлавыбызга Алла Сүбхәнә Тәгалә биргән нигъмәтме бу? Ә нинди асыл мәгънәне аңларга тиешбез? Әйдәгез әле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәламебезнең бер кыйссасыннан карыйк. Көннәрдән бер көнне бер фәкыйрь гаилә ана һәм ике баласы белән Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәламебезнең өенә шакыган. Һәм инде хатыны Хәдичә радыяллаһу анһум ишекне ачкач, теге гаилә ризык сораганнарын ишетә. Шуннан соң Хәдичә радыяллаһу анһум аларны борып җибәрми, юк, минем ризыгым юк, үземнең дә ашарыма юк әле диеп. Ә нәрсә эшли? Җәмәгать эзли торгач, Өч хөрмә җимеше таба һәм җәмәгать шушы гаиләгә тапшыра. Шуннан соң ана рәхмәтләрен дә әйтеп бетереп өлгерми, ике бала үзенең хөрмәсен куып йота, шуннан соң ананың хөрмәсенә карый башлый. Ә ана нәрсә эшли җәмәгать? Шушы үз хөрмәсен бүлеп, икегә балаларын ашаткан. Һәм Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам без шушы кыйссаны ишеткәч нәрсә дигән? Бу ана шушы гамәл белән җәннәтле булды, ди. Җәмәгать, ә бүгенге көнебезгә килеп карыйк, ризыксыз түгел, сусыз түгел, ә шөкерләр кылып, булган нигъмәтләребезгә Алла Сүбхәнә Тәгаләне олыклап, ә инде мохтаҗ кешеләребезгә өлеш чыгарырга дигән үгет-нәсыйхәт алмадык микән? Шушы үгет-нәсыйхәтне онытмыйк, җәмәгать, ел буена дәвам итик. Киләсе Рамазаннарны да хәерле рәвештә каршы алып, бәрәкәтен күрергә насыйп вә мияссәр булса иде.